Баршагызга да сәлам. Эштән азат ителгән эш көннәре белән сезне. Күргәнегезчә, без эштә. Татарстанда ялларның ничек үтәчәкләрен алдагы минутларда сөйләрбез. Узган дүшәмбедә Татарстанның Дәүләт Советы депутатлары барлык регион җитәкчеләрен бер төрле атау турында законга каршы килделәр. Президентсыз калабыз бит югыйсә, бу яңалыкны ишетүгә федераль телеграм каналларда котыра башладылар. Әмма безнең Татарстанда ничек әйтәләр әле? Эт өрер, бүре йөрер. Шулай бит. Хатна башы Татарстанда фаҗига белән башланган иде. Чаллыда күп фатирлыларның 5нче катында газ шартлау нәтиҗәсендә 4 кеше зыян күрә, 1 кеше һәлак була. Фаҗиганың төп сәбәпчесе булган 70 яшьлек ир кеше дә бүген РКБда вафат булды. Наталья Арейра хәзер Россия гражданины. Татарстанга килсен, ТНВ сериалларындагы рольләр көтә аны. Изге Гваделуп ролендә ул бик матур күренер. Зебра татарча ничек була, беләсеңме? Ишәк матрос. Менә шундый ишәк матрос Казан зоопаркында урнашкан. Кышны ул ябык вольерда уздырачак, ә язда кунаклар янына чыгарачаклар үзен. Ә хәзер нишләргә кирәклеген беләсеңме? Улыбаемся и машем. Әйме, Гузельский. Мин вообще-то шкипер. Атна уртасында Татарстан Республикасының опер штабы Татарстанда эштән азат көннәренең ничек узачагы турында аңлатты. Кыскача әйткәндә, QR коды булганнар өчен берни дә үзгәрмәячәк. Теләсә куя йөри алачагалар. Ә менә оешмалар хезмәткәрләрдән кемнәр эшләргә тиешлеген үзләре хәл итә ала. Татарча локдаун инде бу. Әйтмәде. Марк Цукерберг Facebookның Meta социаль шилтәре дип аталачагы турында белдерде. Аңлыйсызмы? Социаль шилтәргә кирегез, аннан тагын 5 еллап, гадәттәгечә анда күренмәсәгез дә була. Россиядә коронавирусның яңа штаммы белән зарарлануның 5 очрагы теркәлгән. Шуларның 2-се Татарстанда. Синдә бармы? Юк, синдә? Миндә дә юк. Димәк, сезнең арагызда ундыйлар. Диетолог сөйләвенчә, татар ашлары ковидтан соң аякка басарга ярдәм итә. Чөнки алар майлар һәм аксымга бай икән. Мәтрүшкәле чәй ширне юктырмаска ярдәм итсә, өчпочмак авырудан соң ярдәм итә ди. Ә димәк, татарлар ковид белән авырмый. Шулай булса икән ул, Әйтмәде. Гадәттәгечә тапшыруны йомгаклап, спорт яңалыгы турында сөйлик. Шалтыклысын. Рубин ниһаять ЦСКАны 1-0 исәбе белән җиңде. Кем көткәнен беләсеңме голны? Костюков. Ахыр заман җитә ахырсы, әйме? Үзел дә белә икән. Шуның белән шулар узган атнаның төп яңалыкларына йомгак ясалды. Яңа атна үткәненә караганда яхшырак булсын иде. Ассаламу алейкум. Сау булыгыз.